Hayırlı erте, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова, безнең бүгенге чыгарылышта. Милли бәйрәмнәр бизәкләре Яшел Үзән һәм Шүпрәле районнарында узган Сабан туе һәм Чуашларның Ака туй бәйрәменнән репортаж. Авылда Кызыл эш өсте Баулы районында тирлек азыга әзерләү ничек бара? Гыйлем нурлары Казанда Хатип Миңнегулов исемендәге 2-нче республика фәнни-гамәли конференциясе узды. Быелгы Сабан туе кайда гына үткәрелсә дә аеруча кадерле көтеп алган бәйрәм. Яшел Үзән районының Түбән Урысбага авылында узган Сабан туенда авыл халкы көтеп алды. Бәйрәм мәйданыннан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Сабан ашлыгы хөрмәтенә тантана дип үткәрелә башлаган бәйрәмне һәр оештыручы үзенчә төрләндерә. Бәйрәм алдыннан борынгыдан калган гадәт буенча сөлге җыелды. Төп бәйрәм ярты гасырдан артык әнә шушы мәйданда уза. Авыл Сабан туйлары үзенә бер күрә матур, ямьле бит инде алар. Авылча үткәрелә. Авылда авыл кешесе үзенә бер кешене якын итә белә. Яшьләр өчен күңел ачу чарасына әверелгән әлеге бәйрәмнең элегрәк ничек үткәнен хәтерләүчеләр бар, ләкин алар да 90-ны түгәрәкләп килә. Çokluk bir kişiliği, nubbar halk endemiye. Onda biz sögülerden konnektirip kiyen, tırahmalı kuşluklar bargan bar savan tuyu bir köngülüye. Halk yıllarıya, ol çavuşu etmatırıya. Колхоз хисабына үтә иде Зәйтүн апа искә алган Сабан туйлары. Ул вакыт исеме дә, җисеме дә дәрәҗәле. Сабан туе батыры калу абруй һәм хөрмәт казану дигән сүз. Түбән Урысбага авылының үткән гасыр батыры Әгъзам Хаялиев хөрмәт казанучыларның берсе иде. Сабан туе көрәше быел аның тууына 90 ел тулуга багышлап үткәрелде. Менә иң зур майданны тоткан кеше Әгъзам абый. Көрәшчеләр күбие, Әгъзам абый кебеге югые. Шуңа күрә менә монда Тавилнән дә Мансур абый отаклы көрәшче килгән. Батыр гына көрәшеп, һәрбер риза булып, исәнләшеп, саулашып китә торган идек. Без аңа була шактый гына армиягә киткәнче башка районнарга чыгып йөрдек. Апитарашка, Буга, Кайбышка, Апаска. Ağzamның көрәшкәнен күрергә, коян койталар олар ул Сабан туен бетмичә китми торганнар ие. Сабан туе гадәттәгечә балаларны уйнатудан башланды. Балаларның җиңүчеләренә генә түгел, катнашучыларына да бүләк өләште оештыручылар. Моның өчен авыл халкына рәхмәт. Бәйрәм үткәрү өчен мөмкинлегеннән чыгып ярдәм итүчеләр күп булды. Төп иганәчебез Каздорстройның директорлар советы рәисе Равил Гарипов дип уртаклашты авыл җирлеге башлыгы. Традиция буларак соклыйбыз, сокларга тырышабыз. Чөнки әгәр без Сабан туйларда үткәрмәсәк, шул традицияләрне безнең татарыбыз халкының төп милли бәйрәмебез бит инде ул. Без аны үзебезчә сөлгеләр җыеп, халык белән бергә киңәшләшеп, шул матур итеп көрәшләр уздырып, ничек элегрәк көрәшләр булган, ничек үткәрелгән шул итеп уздырасы килә. Бер якта тояк тартучылар, икенчесендә тавык куучылар, өченчесендә киянтә чиләк белән су ташучылар ярыша. Сабан туе күңеллелеге уеннарда катнашучыларга бәйле. Югыйсә әнә бит су ташучы булмагач, киянтә ничек турайган. Шулай да киленнәр сынатмады. Бик күптән кайтмаган авылдашлар. Менә бер абый ничә еллар Себердә яшәдем ди. Ул абыйны күрдем. Бергә сөйләштек. Бик күңелле. Аллага шөкер, рәхмәт оештыручыларга. Татарстанның халык артисты Рәшит Сабиров та якташларын котлап чыгыш ясады бәйрәмдә. Шуңа күрә йөзе иман нурлы, эшләре һәр чак уң булган. Күрше авылдан килгән мәдәният хезмәткәре Гөлфинә Сәләхова музыкаль бүләкләр җиткерсә, тулайым бәйрәмне җирле мәдәният йорты җитәкчесе Люция Садриева алып барды.
Allah'a şükür менә күрешергә шушы майданда безгә күрешергә насип булды. Авылдашларны җыярга насип булды. Ярак ураларны якын итеп кайткан авылдашлар, якташлар, кардәшләр барысы да күрештеләр. Бик күңелле бара безнең бәйрәмебез. Әлеге мәйданда кем генә бил алышмаган. Әгъзам Хаялиев призына үткәрелгән Сабантуе көрәшедә ярыш рухында барды. Хөкем гадел. Зур рәхмәт әйтмәкчiyim Равил абыйга белән Хайдар абыйга. Бик зур рәхмәт шундый зурлаган өчен бөтен авыл кешеләренә, бөтен кешегә рәхмәт дип әйтмәкчiyim инде. Иң мөһиме Әгъзам абыйның дәвамчылары, көрәшчеләр үсеп килә. 16 яшьлекләр арасында Сәйет Хәйруллин, авыл Сабантуе батыры булып аның абыйсы Муса Хәйруллин калды. Әгъзам Хаялиев исемендәге призны, ягъни абсолют батыр исемен Айдар Әхмәтов яулады. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары өчен Яшел Үзән районыннан. Хәзер эфирда парламент хәбәрләре, алар белән сезне минем коллегам Идел Кыямов таныштыра. Республика Дәүләт Советы депутатлары кабат корал сатып алу өчен яшенә арттырырга тәкъдим итә. Дәүләт Думасына Казандагы 175-нче гимназиядә булган фаҗигадан соң әзерләнгән берничә инициатива юлланачак. Татарстан парламентарийларының күбесе закон проектларын хуплады. Депутатлар корал сатып алу яшен 21 яшькә кадәр арттырырга, корал саклау кагыйдәләрен бозган өчен штрафны 5000 сумга кадәр арттырырга тәкъдим итә. Тик корал әйләнеше өлкәсендә бу чаралар гына тәртип урнаштырмаячак дип саный республика президенты Рөстәм Миңнеханов. Боеприпасы какие? Боеприпасы картечь и пули, да? Вот зачем ему картечь и пули, если у него нет лицензии на крупного зверя или что-то такое? Какой-то регламент должен быть, оборот боеприпасов и количество оружия. Чтобы это оружие получить, была вот хорошая советская традиция, что ты должен быть за организацией охотничьего общества прикреплен, ты должен работать в интересах природы, значит, этого общества, и за тебя должны поручить все люди. Рөхсәт бирүдә контрольдә тотуны көчәйтү зарур. Тәкъдимнәрнең берсе корал алучыларның һәм бар тик хуҗа булу хукугын сорап мөрәҗәгать итүчеләрнең бердәм базасын булдыру. Критерийлар катгый булырга тиеш. Представляется необходимым изменить действующий порядок медицинского освидетельствования. В частности, установить обязательность прохождения лицами, претендующими на приобретение оружия, углубленного психологического тестирования по стандартизированным методикам. По аналогии с тем, как это делается при приеме на службу в правоохранительные органы. Тагын бер блок мәгълүмат турында. Шелтәрдә деструктив мәгълүматларны таратучыларга контрольны көчәйтергә кирәк. Обязательной регистрации животных. Асиновада эт тешләү чарагы бөтен республиканы уйландырды. Хайваннар белән җаваплы эш итү турындагы законга төзәтмәләр кертү турындагы күп кенә инициативалар кирәк. Этләрне вакытлыча тоту пунктларында тотарга тәкъдим итәләр. Бу мәсьәлә белән хакимиятның барлык дәрәҗәләрендә бергәләп шөгыльләнү сорала. Не создаются же эти бригады, фирмы, как их назвать, по отлову собак. И я думаю, этим законом никто не будет спекулировать. Мы будем вместе с вами отслеживать, чтобы он работал целевым образом на достижение вот этих целей. Узган ел Татарстан бюджетына 293 миллиард сум акча кергән. Чыгымнар элекке шәүк керемнәрдән артып китә. Депутатлар тәкъдим ителгән барлык инициативаларны да хуплады. Утырышта Фәрит Мөхәммәтшин Минтимер Шәймиевне Татарстан Республикасының беренче президенты итеп сайлауга 30 ел тулу белән котлады. Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Думасына депутатлар сайлауда Бердәм Россиянең төбәк исемлеген җитәкли ала. Бердәм Россиялеләр лидеры Фәрит Мөхәммәтшин белдергәнчә, партия вәкилләре республика президентына шундый үтенеч белән мөрәҗәгать итәргә җыена. Узган атнада Дәүләт Советы депутатлары балалар рәсем ясый дигән 15нче республика конкурсының бүләкләү тантанасында катнашты. Тантана Россия көне алдыннан узды. Конкурсны безнең телерадиокомпания Бердәм Россия партиясе ЮХИДИ, Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет идарәсе Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәмендә оештырды. Бу балалар телевизион конкурс финалистлары номинацияләренең берсе Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Яшь рәссамнар өчен бүләкләү
бүләкләү тантанасы дулкынландыргыч булды. Зур сәхнәдә күпләр беренче тапкыр. Бу адам Полина Вятчина, Казанга әнисе, әтисе белән килгән. Быел конкурс 15-нче тапкыр узды. Аны безнең телерадиокомпания Бердәм Россия партиясенең Татарстан бүлеге Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы ЮХИДИ идарәсе юл хәрәкәте иминлеге бюджет учреждениесе оештырды. Сайлап алу 2 этапта узды. Башта эшләрне муниципалитетларда, аннары республика башкаласында бәяләделәр. Конкурсның һәр этабын безнең телерадиокомпания яңалыклар чыгарылышында шул исәптән жюри утырышында яктыртты. Быел 10 меңнән артык рәсемнән финалга 400 эш үтте. Когда смотришь на ваши работы, видно, что вы тоже вот как-то по-своему, где-то может быть наивно, но по-настоящему хотите видеть наше будущее счастливым, каким-то технологичным, красивым, в конце концов. И пусть все у вас получится. Наверное, среди вас будут не только знаменитые художники в будущем, но и знаменитые ученые, инженеры, врачи, учителя. Иҗат аша куркынычсызлыкка юл хәрәкәте кагыйдәләре традицион һәм иң популяр номинация. Өстәвенә кайбер балалар бу мәсьәләдә өлкәннәргә караганда да күбрәк белә. Ребенок такой непосредственный, когда едет в машине, там родители, мы даже вопрос задаем, если у вас родители нарушают правила дорожного движения, вы что делаете в машине? Мы говорим, подсказываем. Или даже когда дорогу переходят, вы видите, иногда там мама или папа там тащит малыша, да? Они сопротивляются, но изначально, если они обучены, они, конечно, скажут папе или маме, что так делать нельзя. Байтак рәсемнәр юл хәрәкәте кагыйдәләренә багышланган. Жюри юлларда аварияләрне киметергә ярдәм итүче мәктәп укучыларының фикерләрен дә бәяләде. Например, за 3-е место занял у нас, значит, мальчик из Высокогорского района, Эмиль, который предложил на светофоре показывать не только сигнал светофора, но и жесты регулировщика. Я думаю, со временем, если у нас так светофоры будут усовершенствоваться, то дорожно-транспортных происшествиях именно на светофорных объектах будет как можно меньше. На самом деле, помимо того, что дети рисуют, они именно занимаются темой безопасности дорожного движения. Тагын бер номинация табибларга рәхмәт. Пумала буяулар ярдәмендә һәркем осталыгын күрсәтте. Я, конечно же, здесь благодарен организаторам за то, что вот в рамках такого прекрасного конкурса «Дети рисуют страну» нашли возможность сказать слова благодарности нашим врачам. Они каждый день на передовой, до сих пор мы работаем. Конкурска Россия көн алдыннан йомгак ясадылар. Илебезнең киләчәге булган балалар үзләренең якты уй-хыялларын кәгазьгә төшереп, зур иҗади мөмкинлекләрен күрсәттеләр. Узган ял көннәрендә республика шәһәр районнарында сабан туйлары узды. Сабан туйларында парламентарийлар да актив катнашты. Фәрит Мөхәммәтшин Түбән Камада булды. Бүгенгә менә шулар. Парламент хәбәрләре белән сезне кабат 2нче атнаның сишәмбе көнендә таныштырырбыз. Исән-имин булыгыз. Ел сайын югары уку йортларында меңләгән фәнни гамәли конференцияләр уза. Соңгы елларда фәнни тикшеренүләр мәктәп гимназияләрдә дә еш оештырыла. Шушы көннәрдә 11-нче Татар гимназиясендә Хатип Миңнегулов исемендәге республика күләм конференция үткәрелде. Дөньяда сүзебез бар дип аталган фәнни гамәли чарадан махсус репортаж. Менә бит. Үз музейыңа, үзеңә багышланган музейында карап йөрү насип булды, исән булгач. Хатип абый музей белән таныша. Аны үзәк хезмәткәрләре 11-нче Татар гимназиясе укытучылары белән берлектә оештырган. Милли тормыш буенча шәһәр шартларында биттеге Татар гимназиясын, Татар мәктәбен саклау бик кыен. Булар менә шу юнәлештә искиткеч тырышлык белән эшләр. Бердә аның укытучылары, җитәкчелеге. Хатип ага Миңнегуловның фәнни мирасы бай. Шуңа да елдан-ел катнашучылар саны арта. Бу хакта конференциянең ачылышында да искәртелде. Чит ераклардан Ханты-Мансийск, Саха-Якутия, кайдан гына катнашучыларыбыз юк. Гаҗәп бит. Хатип абый укыткан студентларның оныклары аның дәреслекләреннән укый. Конференциянең төп катнашучылары аның хезмәттәшләре, шәкертләре. Хатип абый конференциясы, ул инде бүтән милләт конференциясы, бүтән җәмәгатьчелек конференциясы дип әйтсәк тә аз булмас кебек. Чөнки бүген дилебез, телебез, динебез киң безнең масштабларда ниндидер күләгәләр астында калып бара. Менә безнең бу елыбыз да туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында үтә.
Хатип Миңнигуловның фәнни эшчәнлеген барлау уңайыннан Казан шәһәр мәгарифе идарәсе, Алабуга районы вәкилләре дә килгән иде. Қазақстан якларында, Урта Азия якларында башка республикаларда сезне бик нык хөрмәт итәләр. Хатип аганың укучылары һәм бер үк вакытта хезмәттәшләре КФУ галимнәре дә чыгыш ясады. Алар конференциягә онлайн кушылды. Шагыйрь Рәдиф Гаташ әйтер сүзен Наҗар Нәҗми шигыре аша җиткерде. Дөнья матур дуслар белән генә. Дуссыз яшәүче сирәк. Ләкин дуслар арасында дусны таба белергә кирәк. Шундый сүзе бар шагыйрьнең. Наҗар Нәҗми дигән зур шагыйрьнең. Менә ул Хатип дуска бик туры килә инде. Хатип Миңнигулов эшчәнлегенең мөһим бер өлеше 20нче йөз әдәбиятына нисбәтле. Мәсәлән, ул Тукайның аерым әсәрләрен тикшерә. Шагыйрь иҗатында урта гасыр татар һәм шәрык традицияләренең ничек, ни рәвешле дәвам иттерелешен ачыклый. Галимнең шулай ук Дәртмән, Рәмиев, Бабич, Нәҗми, Рәшид, Синугыл, Гаташ һәм 20нче гасырның башка авторлары хәзерге әдәбият фәненең торышы хакында да язмалары бар. Нәкъ менә шушы иҗатын өйрәнеп, укучылар һәм укытучылар конференциядә чыгыш ясады. 9нчы сыйныфлар өчен булган китаплары без шул китапны укыдык та һәм балалар белән 9-10нчы класслар бергә кабаттан Хатип абыйны чакырып ничек укыдык, нинди җайлы, авыр моментлар бар дип акыллашып фикерләшкән идек. Шуннан соң инде Гомерен мәктәпкә багышлаган укытучы Рәмзия Муллаәхмәтова буыннардан буыннарга мирас булып, кала сездән татар сүзе, татар даны дип остазына махсус шигырь язып килгән. Хатип Миңнигулов турында гына түгел, әввәлки безнең милләтебезнең язмышы, бүгенге милли мәгариф, тел турында, әдәбият турында, үткәнебез, киләчәк турында бик күп төрле хәзер фикерләр әйтелде. Һәм монда катнашучылар, галим гөләма белән бергә, хәзер бирдә җәмәгатьчелек вәкилләре, укытучылар, укучылар, башкалар бар. Шуңа күрә менә мин бик ихласи рәвештә рәхмәт моны оештыручыларга инде. Конференциядә катнашучыларның эшләре фәнни җыентык итеп бастырылган. Бу җыентык икенчесе. Мондай оештыручылар барында әле өченчесе дә, калганнары да булыр. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Баулы районының Миңнуллин крестьян фермер хуҗалыгында да терлекләргә азык әзерләүгә керештеләр. Нәтиҗәле эшләү белән электән республикада даны таралган Колос агрофирмасында быелгы коры һава шартларына карамастан игеннәрдән мул уңыш җыеп алырга ниятлиләр. Игенчеләрнең хәзерге мәшәкатьләре белән киләсе репортажда танышырбыз. Баулы районының сәрүлек җирләре язгы чорда республикада зур зыян күрүчеләрнең берсе. Июнь уртасына кадәр нибары 10 мм чамасы яңгыр яуган. Кырылыкка карамастан басуларга ашламаның мул кертелүе, үсемлекләрне тукландыруның вакытында үткәрелүе нәтиҗәсендә уңышка өмет итеп була, дип саный крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Геннадий Минуллин. Без инде быел вакытында үткәрдек язгы чәчүшләрен. Әйтергә кирәк, техниканы да вакытында әзерләдек. Быел инде бик күп ашлама керттек. 90 кило чистовые вещества. Ул инде безнең өчен начар түгел дип уйлыйм мин. Шуңа инде мына бу көнне күп еллык үләннәрне чабарга без инде әзер. Бу төбәктә яз гадәттән күпкә корырак булган. Шулай да кул кушырып утырмыйлар. Өстәвенә республика ярдәме дә сизелә. Быел инде яңгыры әзерәк, әгәр дә инде яңгырлар да булып китсә, ул инде тагын яхшырак табылыр. Бүген көн инде без көн сайын 14 тонна сөт сатабыз. Ул инде сөт акчасы булай сизелә. Бүген көнне ул инде теге эш хакын түләргә дә, налогларын түләргә дә, запчасын алырга да шул сөттән кергән акча хисабына яшәйбез. 7000 гектарда арпа, сылы, быдай, кукуруз һәм күп еллык үләннәр чәчелгән. Хәзер хуҗалыкта сыерларга сусыл азык белән тәэмин итү өчен беренче кат чаптыруга чыгарга әзерләр.
Баш саны 2600 сыер. Шуларның 1000 савым сыеры. Покровский Урустамак бистәсендә яшәүчеләрнең күбесе Геннадий Миңнуллинның крестьян фермер хуҗалыгында эшли. Өйдә дә мал-туар асрыйлар. По поселению у нас в районе 150-170 голов КРС, которые уже пасутся, и население также с удовольствием сдает молоко. Авыл җирлеге башлыгы сүзләренә караганда, авылдан китү күзәтелми. Биредә ел сайын яңа йортлар сафка баса. Молодежь тоже остается все равно на селе. У нас ежегодно вводятся в строй новые дома, строятся новые дома. Так что если даже население не занято именно сельским хозяйством, занято на производстве, ну, можно сказать, что безработица населения. Басуларга чыгу өчен крестьян фермер хуҗалыгына яңа техника сатып алганнар. Хәзер игенчеләр яңгырлар гына көтәләр. Авыл халкының керткән акчалары һәм тырышлыгы юкка чыкмасын өчен. Дмитрий Второв, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Фәннур Хасанов, Татарстан яңалыклары, Баулы районы. Республикада тірлік озыға әзірлеу һәм бертөкле культураларны тукландыру бара. Һава шартларына бәйле рәвештә уҗымнарның тамыры нык түгел. Шуңа күрә үсемлекләрне тукландыру мөһим. Азыкның сыйфаты һәм терлекләрнең продуктлылыгы тірлік озыға әзірлеу компаниясының ничек оештырылуына барлык технологияләрне үтәүгә бәйле булачак. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык тірлек министрлыгы мәгълүматларына караганда, хуҗалыкларга бер шартлы терлеккә уртача 30 центнер азык берәмлеге әзерләү бурычы куелган. Тәтеш, Бөгелмә һәм Зәй районнарында азык әзерләү темпы югары. Күп еллык үләннәрнең беренче катын 20 июньгә чапып бетерергә кирәк. Милли бизәкләргә бай сабан туе һәм Акатой бәйрәме Чүпрәле район авылларында татар һәм чуаш халыклары бәйрәмнәрен оештырдылар. Бәйрәмнәрнең күркәм мизгелләре киләсе язмада. Кече Шынлы авылы сабан туена тирәк авыллардан, хәтта күрше Ульяновский өлкәсеннән дә кунаклар җыелды. Иң яхшы механизаторларны, сыер савучыларны, зоотехникларны хөрмәтләделәр. Кыйммәтле бүләкләр эштә яңа уңышларга этәрә, ди оештыручылар. Иң югары уңышны елда без бер алабыз. Үткән елда 60 центр исендә уңыш алдык, 650 центр шикәр чигендереннән алдык. Елны әйбәт тәмамладык. Бездә бүләкләр бик зур. Хезмәт алдынгыларын бүләклибез. Менә бу бүгенге безнең сабан туена хуҗалыкка бер 2 миллион сумга төшә. Шу 2 миллион сумның ярты бүләкләр. Шынлы хуҗалыгы безнең язгы кырышлары нәтиҗәсе буенча беренче урынны яллады. Һәм инде мин менә бу дипломны Борис Павловичка тапшырырга рөхсәт итегез. Борис Павлович, сезне котлыйм һәм зур рәхмәтебезне белдерәбез. Кече Шынлы авылы һәр вакыт районның агросәнәгать уңышларына зур өлеш кертте. Иң яхшы игенчеләр, терлекчеләр, тракторчылар нәкъ менә биредә яши. Илнур Садинов, Шынлы хуҗалыгы механизаторы, районның быелгы чәчү батыры, тыйнак, әмма эшчән егет. Таләпләр дә югары, бүләкләре дә юмарт дип саный ул. Чәчүләр яхшы үтте инде, Аллага шөкер, техникалар ватылмады. Барлык та инде техник, агрономнар яхшы эшләп тордылар. Запчастлар яхшы, ГСМ безнең инде Барсапол заранее алып куя бөтен әйберләрне. Тәҗрибәсе зактан бирле эшли инде ул. Мин бу колхозда инде 2008 елдан бирле эшлим. Хуҗалыкта мул яңгыр көтәләр. Чәчүдәге тырышлыклары буша китмәсен диләр. Күрше Үби авылы җирлегендә дә яңгырга өметләнәләр. Шул ук көнне биредә Чуаш халык бәйрәме Акатой узды. Чәчүгә игъмак асадылар. Бу бәйрәмдә сабан туена охшаган үзенчәлекләре дә бар. Кулга кул тотынышып мәйданда әйләнү, яңгыр теләү юласын үтәү мәҗбүри санала. Акатой бәйрәменә читтән дә кунаклар килгән. Николай Угаслов, Чүпрәле районында туып үскән эшмәкәр, Чувашия парламенты депутаты, һәр вакыт халык бәйрәмен үткәрүдә ярдәм итә, милли мәдәниятның саклануына сөенә. Молодежь в национальном костюме и как президент Чувашского национального конгресса, это мне очень приятно. Значит, Чуваши поднимается, везде разговаривают на чувашском языке. Не бывает месяца, чтобы я сюда не приезжал. Бөтен Россиядә танылган Созвездие йолдызлык фестивален оештыручы Дмитрий Тумановның ата-бабалары 11 гасырда ук инде яңа Элмәле авылына нигез салган. И самое главное, сегодня на этой площадке вы видите этих красивых людей в национальных костюмах. Мы здесь выполняем в Татарстане код Владимира Владимировича Путина. Не даем размывать великий национальный культурный код нашего многонационального народа.
Яңа Үби авылында халык бәйрәменә тагын бер мөһим вакыйга өстәлде. Сугыш ветераннарына куелган һәйкәл янында тыл хезмәтчеләренә һәм төрле гаскәрләрдә ватанны саклаучылар истәлегенә 2 стелла ачылды. Тантананы балаларның алып баруы символик мәгънәгә ия. Ватан һәм авыл тарихын белеп, алар үз җирләренең патриотлары булып үсә. Ул арада күрше кеше Шынлавында Сабан туеның иң кызган чагы, Көрәш батырының иңнәренә тәкә салдылар. Сабан туе эстрада артистларының дәртле чыгышлары белән тәмамланды. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Шүпрәле районы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.